Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 11 сентябрь атна кичен пәнҗешәмбе көн. Сез турыдан тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey What is радио каналыннан тапшырылды. Тапшырубызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр. Катар, Израиль баш министры Беньямин Нетаньяхуның иленең Хамас офисын кабул итүенә кагылышлы белдерүләрен җавапсызлык дип бәяләп гаепләде. Доха һәм Израиль һәм дә АКШ теләгән арадашчылык тырышлары кысаларында Хамас офисының ирендә урнашкан булуына басма ясады. Катар баш министры Шейх Мөхәммәд бин Абдурахман Ал-Сани CNN-га биргән әңгәмәсендә Израиль һөҗүменә региональ дәрәҗәдә җавап кайтарылуы өчен сөйләшүләрнең алып барылуын һәм якын вакытта саммит югары дәрәҗәле очрашуының планлаштырылуын белдерде. Шуларда Нетаньяху Дохадагы һөҗүмне 11 сентябрь һөҗүмнәреннән соң АКШ күргән чаралар белән чагыштырып яклап чыкты. Wall Street Journal газеты АКШ илбашы Дональд Трампның Израильнең Катардагы Хамас рәсмиләренә каршы һөҗүменнән соң Израиль баш министры Беньямин Нетаньяху белән үткәргән киеренкеле телефон сөйләшүендә Нетаньяхуны кискен рәвештә кисәтүен язды. Трамп һөҗүм мәгълүматының үзенә Израиль урынына АКШ армиясе тарафыннан бирелүе аркасында бик тирән күңелсезләнүен белдерде. Нетаньяху һөҗүмнең кулдан ычкындырмаска кирәк булган форсат булуын белдереп, һөҗүмне яклады. Трамп бу һөҗүмнең Газада отны туктату сөйләшүләрендә арадашчы булган мөһим бирәктәшне куркыныч астына кую мәсьәләсендә кисәтте. Польша Русиягә каршы НАТОның 4нче маддасын гамәлгә кертәчәк. Польша баш министры Дональд Туск Русиянең 19 дәнә кешесез һава аппаратының Польша һава киңлегенә керүеннән соң НАТОның 4нче маддасының гамәлгә кертелүен сорашагын белдерде. Туск илбашы Карол Новроский белән үткәргән Милли иминлек бюросы җылышыннан соң биргән әңгәмәсендә Русиянең бу гамәлләрен ирекле дөньяга каршы ясалган һөҗүм буларак бәяләде. 4нче мадда НАТО эчендә киңәшмәләрнең башлатылуын күздә тота. Фақат нинди булса хәрби гамәлне зарур кылмый. Илдә һава мәйданнарына ябылган чакта иминлек көчләре дә аяу сүрән торышына күчте. Туск НАТОның тагын да көчлерәк ярдәм күрсәтүенең зарурлыгын белдереп, моның бары Украинаның да түгел, бөтен ирекле милләтләрнең сугышы булуына басма ясады. Франциядә бөтен нәрсәне блоклагыз протестларында якынча 200 мең кеше катнашты. Франция эчке эшләр министры Бруно Ретайо илдәге бөтен нәрсәне блоклагыз протестларында якынча 200 мең кешенең катнашуын белдереп, чиктән тыш солчы төркемнәрне урам җыеннарын үз мәнфәгатьләре өчен куллануда гаепләде. Яшәрнең урам җыеннарында бик актив булуын белдерүче Ретайо бу хәрәкәтнең илдә тормышны туктата алмавына басма ясады. Парижда критик урыннарда бәрелешләр барлыкка килде. Янгыннар чыкты һәм полиция күз дымландыручы газ кулланды. Форум des Halles сәүдә үзәге талау учракларына дучар булу борчылуы белән ябылды. Ил күләмендә 812 ризасызлык чарасының үткәрелүе белдерелгән булса, 295 кеше кулга алынган һәм бик күп аэропортта хезмәтләрдә тоткарлыклар барлыкка килгән. Консерватив Америкалы комментатор Чарли Кёрк
Qurollı hücumda öldürülgen. AQSh ilbaşı Donald Trump'ның yakın birliktaşı hem aldınғы konservativ kommentatorlardan birisi bulgan Charlie Kirk. O da Valley Üniversitesinde çıgış жасаған şokta duşar bulgan qurollı hücumda halak bulgan. İki bolu әтесі Kirk American Comeback Tour çarasının birinci to'xtalishında o'quvchi yoshlar oldindan çıgış жасаған şokta yasalgan qurolli hücumda pulya mo'ynina turib kelgan. Kirkning so'ngidan xastaxonada o'ligi bildirildi. AQShning eng zo'r konservativ yoshlar uyushmasi Turning Point USA'ning quruvchi o'rtog'i bo'lgan 31 yaşındagi Kirk mediadagi aktivligi, ko'p sotuvchi kitoblari, Izrail yo'qli turishi ham islom bilan siyosat masalalaridagi bahsda bildirulari bilan tanilgan edi. Muhtaram tomoshabinlar, Turkiya ovozi to'lqinlarida so'nggi xabarlar tingladingiz. Türkiye'nin tышкы siyaseti. Türkiye'nin tышкы siyaseti topшу tizmemizning bugungi çağrılışında köp kutuplu dünyada Türkiye'nin balanssızlığı Erdoğan Şanghay Sammitinde temasını korup çıkarız. Yazmanı Halkara Münasebetler Bölgesi Cemil Doğaç İpek hazırladı. Şanghay Hizmetdaşlığı Uyuşması halkara derecede ösüşü birleşme olarak itibardan jalep etdi. Ol Xitoy hem Rusya yetakchiligida 2001 yılda tuzilgan hem boshqa terrorchilik, separatizm hem ekstremizmga qarshi kurashda xizmatdoshlik etu maqsadini ko'zatadi. Tik vaqt o'zgan sayin siyosiy, iqtisodiy, madaniy hem harbiy choralari ortgan ko'p yoqli uyushmaga evrildi. Bugün Şanghay Hizmetdaşlık Uyuşması Xitoy, Rusya, Hindistan, Pakistan, İran, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston hem Belarusdan turuvchi 10 a'zo elga ega. Bundan tыш Mongoliya hem Afg'oniston kuzatuvchi statusunda. A'zo ellarning to'layim holiq soni dunyoning yoqincha 40%, iqtisodlari ise global to'layim ichki produktning 30-34% tashkil etib, şoqti jiddiy og'irlik borliqqa keltirdi. Türkiye 2012 yıldan beri Şanghay Hizmetdaşı Uyuşmasında diyalog partneri statusu bilen jılışlarına çakırıla hem fikirlerini bildirir. Tik karar çıgaru, karar kabul etü mekanizmana resmi rəvişdə kiritilmey. İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan'ın köpten tugil Xitayning Tianjin şehrinde uyuşturulgan 25. Devlet Başlıkları Şurası sammitinde maqtavlı qonak olarak qatnaşuı uyuşmanın Ankara'ga bergen әһәмиятен tağın bir qat көрсәтті. Erdoğan Şuranın kengaytilgan oturuşunda çıgış жасады. Bundan tыш Xitay devlet başlığı Xi Jinping hem başka liderlerden iki yoqlı uçuşlar ötkərdi. Türkiye'nin Şanghay Hizmetdaşlık Uyuşması bilen münasebetleri balans siyasetinin bir ülüşü olarak görüle alına. Ankara, Kenbotuş ittifaklarında turuvu bilen birge, gün çıgış bilen münasebetlerin östürüne maksat etip kuyugan köp yoqlı diplomatiyalı biri. Şuan göre de İlbaşı Erdoğan, sammit vakitinde Xitayning People's Daily gazetine yazgan makalasında Türkiye'nin tışkı siyasetinin negizinin ışanışını östürü diyalog kanalların aşık tutu hem krizislerini şişuge dayanıvın asıkladı. Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan, uzan yıl Semerkant'ta uzgan Şanghay Hizmetdaşı Uyuşması sammiti ahırında yasagan bildirinde ilinin birleşmege dolu a'zo bulu maqsadın aşık rəvişdə etdi. Türkiye'nin NATO'da turuğu hem Avrupa bölügüne namzet buluğu köp yıllar onun iminlik hem iqtisadi manfaatlerine hizmet etti. Dik Ahırkı çörde Türkiye bilen Kenbotuş orasındağı münasebetlerde bulganını kiyinin kerekler Ankara'da alternatif yollar izlerge etiri.
АКШның Сүриядә террорчы оешма ПККның дәвамчысы булган ЕПГгә ярдәм итүе. 2016 елда булган төntәрелеш омтылышыннан соң Көнбатыштан көтелгән терәктәшлекнең күрелмәве, F-35 проектыннан чыгарылуы шикелле вакыйгалар Төркия җәмәгатьчелегендә күп яклы тышкы сәясәт кирәклеген аңлауны арттырды. Бу атмосферада Шанхай хезмәттәшлек оешмасы Төркиягә Көнбатышка бәйле булмыйча да, халыкара аренада үз сүзен әйтә алачак, яңа бүлектәшләр табачак вариант тәкъдим итә. Төркия ике фронтта да сөйләшә алучы, арадашчылыкка сәләтле сирәк илләрдән берсе буларак Шанхай өстәлендә өстенлеккә ия. Шанхай хезмәттәшлек оешмасында тулы әгъза булу белән Евразиядә карар чыгару, карар кабул итү барышларына турыдан-туры катнашу Анкараның тавышын һәм тәэсирен арттырачак. Берләшмәнең киләчәге белән бәйле юл карталары билгеләнгәндә Төркия үз сүзен әйтә алса, террорчылыкка каршы көрәш, энергия маршрутлары юнәлешләре, сәүдә уңайлыклары мәсьәләсендә ил мәгълүматларын тагын да яхшырак яклый алыр. Шул вакытта тулы әгъзалык юлында кайбер авырлыклар һәм рисклар да бар. Иң башта НАТО белән бәйле булуы. Шанхай хезмәттәшлек оешмасы никадәр генә НАТОга каршы иттифак булмаса да, аның эчендә альянсны дошман итеп күрүче Русия бар. Кытай да АКШ белән глобаль көндәшлек хәлендә. Тулайым алганда, Төркиянең Шанхай хезмәттәшлек оешмасына керүе Көнбатышта күчәрдән тай булу төшенчәсен арттырырга һәм Төркиягә карата ышанычның җимерелүенә китәргә мөмкин. Бу исә үз чиратында АКШның санкцияларын көн үзәгенә кую яисә Авропа Берлеге белән булай да проблемалы булган мөнәсәбәтләрне тагын да суыту ихтималын көчәйтә. Шанхай хезмәттәшлек оешмасында карарлар бер тавыштан алынганда, Төркиянең бик сизгер тышкы сәясәт мәсьәләләрендә Кытай яисә Русия белән бер фикердә булмавы көтелә алына. Әйтик, уйгырлар проблемасы яисә Кырымны аннексияләү шикелле темаларда, мәсьәләләрдә Шанхай платформасында сүзсез калуы Төркиянең абруен төшерергә мөмкин. Шул сәбәпле Анкара тулы әгъзалык адымы ясаганда суверенлек, мөстәкыйльлек хукукларын саклаучы сыгылмалы дипломатия алып барырга мәҗбүр булачак. Йомгаклап шуны әйтергә мөмкин. Эльбаш Эрдоганның Тяньцзин шәһәрендә оештырылган 25-нче Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммитында катнашуы Төркиянең күп катыплы дөнья күзаллавына биргән әһәмиятен чагылдыручы стратегик адым. Анкара бер яктан НАТО берлектәше буларак Көнбатыш белән мөнәсәбәтләрен дәвам итә. Икенче яктан Шанхай хезмәттәшлек оешмасы шикелле Евразия мәркәзле берләшмәләрдә урын алып, яңа дөнья тәртибен эзләүдә глобаль актер булуына максат итеп куя. Тяньцзин саммитында ассызыкланган төбәк тотырлыгы, энергия иминлеге һәм мәдәният таяныч темалары Төркиянең үз өстенлекләре белән туры килә. Эрдоган чара кысаларында уздырган шашуларда Көнчыгыш Төркистаннан якын Көнчыгышка кадәр сузылучы мөһим мәсьәләләрне көн тәртибенә чыгарды. Моннан тыш, Кытай белән бер-беренә хөрмәт һәм ике якның да утуына нигезләнгән мөнәсәбәтләрне тирәнәйтергә ышандырды. Әлбәттә, Төркиянең каршысында сизгер баланс йөреше бар. Көнбатыш иттифаклары белән Евразия арасындагы бу баланс усталык белән алып барылырга тиешле авыр дипломатик процесс барыш. Тик Анкараның ахыргы елларда алып барган тышкы сәясәте бу балансны шактый алачагын күрсәтә. Төркия үзен Киев белән Мәскәү арасында арадашчы булып, кирәк булганда Русиядан С-400 системасы алучы, Кытай белән сәүдә рекордын ясап, шул ук вакытта уйгырларның кыйныкларын әйтүче актер итеп танытты. Бу күп яклы позиция дөньяда көч баланслары капат билгеләнүче чорда Төркиягә тиңсез геосәяси сыгылмалылык бирә.
Мәхтәрәм тыңлаучылар, сез халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәкнең күп катыплы дөньяда Төркиянең баланс эзләве Эрдуан Шанхай саммитында язмасын тыңладыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркиягә татар һиҗрәтенә багышланган тапшыру тезмәбезнең бүгенге 37нче бүлегендә Мөхәммәд Гаяз Исхаки турында сүз алып барабыз. 20нче гасыр башының әһәмиятле язучыларыннан берсе, публицист, җәмәгать һәм сәясәт эшлеклесе, журналист Гаяз Исхаки, Мөхәммәд Гаяз. Төркиядә Мөхәммәд Гаяз Исхаки Идилле. Ул язучы булу белән бергә 20нче гасырның беренче яртысында татар, гомумән, төрки халыкларының киләчәге өчен издекле көрәш алып барган. Шуны яшәүнең иң олы максаты итеп куйган, милләт улларының иң күренеклесе дип әйтсәк тә хата булмас. Мөхәммәд Гаяз Гыйләҗетдин улы Исхаки 1878 елның 22 февралендә Чистой өясенең Яу Ширмә авылында имам гаиләсендә якты дөньяга килә. Ул еллардагы гадәткә күрә Бәләкәй Гаяз башта үз әбисе Мәхфүзә Устазбикә ярдәмендә язу танырга өйрәнә. Авыл мәдрәсәсенә укырга йөри. Бераз үсә төшкәч исә 12 яшендә аны Чистойдагы мәшһүр Мөхәммәд Закир Ишан мәдрәсәсенә бирәләр. Әлеге мәдрәсәдә заманында Фатих Кәрими дә бераз укып ала. Ләкин Чистой мәдрәсәсендәге белем бирү тәртибе дәрәҗәсе Гаязны канәтләндерерлек булмаганга, 3 елдан соң ул Казандагы Күл буе мәдрәсәсенә, икенче төрле Касимия мәдрәсәсендә белем алуын дәвам иттерергә керешә. Ул елларда исә Күл буе мәдрәсәсендә танылган мәгърифәтче, галим, журналист Әхмәд Хади Максуди укыта торган була. Димәк, аның остазлары арасында танылган җәдидче Хади Максуди да булган дип әйтергә мөмкин. 1898 елда Гаяз Исхаки Казан татар укытучылар мәктәбендә укый башлый. Бу мәктәптә укыганда ул Көнбатыш, Авропа, урыс иҗтимагый, сәяси һәм әдәби эстетик фикерләре белән таныша башлый. Урыс әдәбиятының танылган исемнәреннән булган Тургенев, Гончаров, Достоевский, Толстой, Чехов, Горький кебек язучылар иҗаты белән кызыксына башлый. Бу чорда ул татар теленә Пушкинның Капитан кызы, Капитанская дочка, Гогольның Борынгы алпавытлар, Старосветские помещики исемле әсәрләрен тәрҗемә итә. Шулай итеп, ул бу мәктәптә укыган дәврдә узак еллар буена дәвам итәчәк әдәбият дөньясына үзенең беренче адымнарын ата. Исхаки укытучылар мәктәбен 1902 елда тәмамлый. Бер үк вакытта ул яңа бистәдәге мөгаллимлек эшендә дәвам иттерә. Татар укытучылар мәктәбе ул чорда балаларны урыс мәдәнияты рухында тәрбияли, ягъни аларны русташтыру максаты белән эшчәнлек алып бара торган була. Чөнки милләтнең зияларын үз кыйммәтләрендә җитештерергәч, бөтен халыкны да ул кыйммәтләргә өйрәтү авыр булмавы билгеле. Фақат Гаяз Исхаки бу мәктәптә укып чыкса да, үз милләтенә тугрылыгын югалтмый. Киресенчә, милли хисләре тагын да көчәя төшә. 1902 елда ул Оренбургтагы мәшһүр Хөсәйния мәдрәсәсендә эшли башлый. Ләкин анда узак эшләми. Ул белемен арттыру нияте белән Казан университетына керү теләге белән Казанга кайта. Әмма
Монда узак тормыйча, ата-анасының сүзен тыңлап, туган авылына мулла булып кайта. Гаяз Исхакыйның табигатына үзәктән ерак, караңгы бер авылда имам булу бик туры килә торган бер эш булмый. Ул 1904 елда Кабат Казанга килә һәм актив рәвештә иҗтимагый сәяси хәрәкәтләрдә катнаша башлый. 1905 елгы үзгәрешләрдән соң ул дәүләт тарафыннан бирелгән иректән файдаланып, Таң йолдызы газетын оештыра. Әлеге газет 1906 елның 18 майыннан 17 ноябренә кадәр чыга. 10 саныннан соң исә газетның мөхәррире Сәгыйд Рәмиев була. Исхакыйның Казандагы актив эшчәнлеге патша хөкүмәтенең махсус оешмасының игътибарын җәлеп итмичә калмый әлбәттә. 1906 елның көзендә Исхакыйны кулга алалар. Ләкин беренче көннән соң чыгаралар. Шул ук елның 3 декабрендә исә тагын төрмәгә ябалар. Бу юлы инде ул үзенең туган ягында, Чистай төрмәсендә утыра. 1907 елның 18 февралендә азат ителәләр. Октябрь айында аны яңадан кулга алалар. Архангельск губернасының Пинега шәһәренә сөргөнгә җибәрәләр. Ләкин ул монда узак тормый, бер җаен табып качып китә. 1908 елның июлендә Санкт-Петербургка килеп чыга, аннан Төркиягә китә. Исхакыйның тормышында бу еллар үзе бер детектив фильм сюжеты булырлык дәрәҗәдә вакыйгаларга бай дип әйтсәк дөрес булыр. 1909 елның көзендә ул яшертен генә Санкт-Петербургка килә. Кышны башкалады, җәйне Финляндиядә үткәреп, көз көне яңадан Төркиягә килә. 1911 елда ялган паспорт белән Санкт-Петербургка кайта. Ләкин аны тотып алалар һәм Архангельск губернасының Мезен шәһәренә яңадан сөргөнгә җибәрәләр. Мөхтәрәм таңшар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшу тезмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән имин булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.